воздержание, ураза как раз показывает сущность религии. Вообще у нас по религии все разрешается. Все разрешается. Кроме запрещенного. Вот это вот кроме запрещенного и есть воздержание ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Күргәнчә, бүген без ассоциация исеменнән монда ифтар оештырабыз. Казандагы, хәтта Казан түгел, менә башка төбәкләрдән килүче монда мөселман, татар, башкорт эшмәкәрләр бар. Башкортстаннан да безнең кунакларыбыз бар. Безнең төп максат бу филиалларны ачып, ул төбәкләрдәге мөселманнарны, ул төбәкләрдәге татар милләттәшләребезне белән бергә булырга 26 июнь көнне Татарстан күләм ифтар оештырабыз. Анда инде без Татарстан диния нәзарәте белән бергә һәм дә Казан арена стадионы белән бергә шул уртак бер безнең организация була инде ул. Анда мөселман эшмәкәрләр берлеге дә ярдәм итә инде, Россия Федерациясы мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе ул төп организатор булып тора. Инде Алла бирсә 5000 кеше анда катнашачак, чакырулар таратылды. Инде Алла бирсә безнең Татарстан президенты Рустам Нургалиевич та килергә вәгъдә иткән иде. Безнең премьер-министрыбыз Азгат Сафаров һәм дә башка кунаклар да булачак. Безнең Татарстанда булган консульстволарның консуллары да катнашачак. Төркиянеке, Иранныкы, Казахстанныкы һәм аның тышында бөтен Татарстаннан, һәрбер райондан безнең мөселман кардәшләребез, безнең ветераннарыбыз иншалла менә автобуслар белән ул ифтарга килеп катнашачак. Аннан соң Казанда авыз ачып, Казанда таравих намазын укып, сәхәрләр ашап, кире автобуслар белән иншалла аларны кайтарып куячаклар үз районнарына. 5000, хәтта 10000 булса, 10000 да тула иде. Чөнки бу елны бик ажиотаж бар. Узган елны 2500 кеше катнашкан инде ул республика күләм ифтарга. Аны дөресен әйткәндә күбрәк вакыт кирәк иде ул кешеләрне җыер өчен, ләкин бу елны әле бер атналық кенә чакыруларны тарата башладык. Хәтта чакырулар бетте дә, калмады да, әле җитмәде дә. Хәтта 10000 кеше булса, 10000 урыныбыз булса иде, 10000 кеше бер көндә тулыр иде. Татар милли шәхесләре анда язучы, журналистлары чакырылдымы? Әлбәттә ки, безнең Татарстанда актив эшләүче, Татарстанда танылган һәм дә башка төбәкләрдә танылган безнең мәшһүр сәнгать эшлекләребез, журналистлар, әдәбият сәнгать вәкилләре иншалла барысы да анда булачак, Алла бирсә, барысы чакырылган. Республика күләм ифтарны оештыру өчен без хәтта интернетта махсус сайт ачтык, iftar.rf дигән сайт. Теләгән кеше анда кереп, анда укып чыксагыз, анда мөмкин хәтта ярдәм итәргә, менә бу ифтарны оештыруга, катнашырга. Чөнки беләсез, Аллаһ пәйгамбәребез әйткән, бер ач кешене һәм дә бигрәк тә ураза кешене ашаткан кешегә нинди зур әҗерләр булганын